Şirkide kızların butlarını aşamay. Biselik mine şıksan su boyuna tege gısta bigrak da bir vaqtda ne aldım ana отпуск aldım da şunası indi tanış bir kız. Şuna bardık su boyuna men şide almışa ahırında su içine kirip gittim. Şirki ötüredir. Şunası neçe yıl uzdu. O şirkilerini bitire başladılar. Bilesiz manda tege Orta Aziyadan keledi halk şol tege ne malariya күшіре başlağa şuna göre jay başında mı alarını kıraları şuna göre alar biraz bite başladı. Hatta tünne oturasın kafede anda tege su üstünde bir ne nerse indi şu plot mı nerse uğraşı etmiş şunda kafe şunda oturasın bir de bir şirki kelmi Atuğan avlunu qaytsan indi bitire indi anda 2 yılga su boyunda şirki aşı biz bala şaqta dalada turadır. Bigrak aşakı aşıdır şol şirki yaman aşıdır. O kızlarını şirki aşamagan şol sebebini ne? Allar hazır ne naturalni kızlar химия көп şuna göre. Mine külkü aytasın kile bir vaqtda şulay hazır yok Allah'a şükür balkonda yatıp yoqlayım şirki yok bir mezgil bulgani aptırap nişegemin uyda şirki tolgan ekan. Şunası nişledim bilesizmi? Mine sizge kengaş berem şu vaqtda. Tege әлләнде bir uruş etmişti. Sredstvo dip Allah'lar нәрселер yakkan bola. Men аны bir jida okudum. Şampuan olasın. Şunasın bir adikolon. Aye şampuan, adikolon şol jitem ekan икәү тагы üçüncü bir компонент моны ikisi de jitip тора. Şolны кушасың да үзеңә ягасың. Ятасың. Әйтмиләр алар, эшләмиләр. Чөнки алар kan bit kanın ise şol kanın isine kile ni aların tege şirki analары atalar alar şeşek bilen toklana indi. Analar şol kan kerek alarga kerek belok ballarını üstürge көкайсаларга şuna göre alar mene gördüğünüzmü alar jenlikler şularının dünyasında da hatın kız kanın işe irkişi eşmi meni hatın kıztığına tursa şu kile indi hazır. Yerler siz like koyazışmasam men sizni yoqlab şunda aytgan bolam bit endi. Men xатын kızlardan hoplау küte almasın endi. Men anda tege ник erkişe öylengəş sayramay deganim erler birnәрсә koymagan, qaramaganlar da like da koymaganlar şuna göre endi. Xатын kız ümit bulgani, xатын kızlar nigadir андай нәрсәгә koymaganlar bir нәрсә дә. Ol tege kişi yürgen şaqta bu bit bir problemlarını şişkan bola gün boyuna meselen kişi авырыштамы, каяdır йөри, шөгыльләнә, авырыш белән шунасы инде вакыты бушагач урамда әйләнеп йөри инде күңеләшеп йөргәч инде икәүдә берсе дә ачу килми. Әгәр дә бергә эшләсәләр, у менә кеше кыз егет икәүләре бер җирдә эшләгән булса, проблемалар чишсәләр, бер-беренең минәсен белсәләр, ул теге кешенең кайсы җитмәгән җирләрен белергә кирәк. Яхшылыгын инде ничектер түзерсең инде соңдан. Яхшы теге сыйфатларын, яманларын белергә кирәк. Чөнки алар теге bir шестеренка анда урын кирәк теше керәтергән ни 2 шестеренка әйләнгәндә берсене чыгып торса, икенчесе içinde кирип торырга тиеш. Шестеренка керәтергән чокыр. Шулай тормышта да кирәк шулай инде ул менә. Әгәр дә икәвендә дә чыгып торса, тешләре шестеренканы кемсе йомшаграк, шунсы китлә дә китә инде ул. Тормыш менә шулай инде. Бер әйттем бит теге йөришкәндә егетләр шана нәрсә дип кыз шундый өйләнгәч тә шулай хатыны шул булып кала дип. Хатыны уйлый, кияүгә чыккач, кияүне үзгәртәм дип шул шана икән шул. КБК микрорайонында Гезяпта күптән инде bir tanышка барган кунаккамы, шунда bir кыз тәмәке тарта састып. Вактыр әйткән, менә ничек кияүгә чыгасың инде, ничек кияү ал, кем сине ала? Яратса алыр әле ди, түзер әле тәмәке тартканны. Кызык шул аптыратты имеш, яратса имеш. Яратыр. Кем ул теге
теге берәү әйткән бит, тәмәке тарткан хатынны, кызны үпкәнче, әнә теге пепельница бар, кайта шуны ялаган шикелле. Аларны үпсәң дип, пепельница ялаган кебек ди, шулай. Вакытында Ходай саклады шул тәмәке тартканны. Әзрәк тыйган мин ага, көнне 2 тәмәке генә дип тартырсың. Менә идән юсаң берсен тартасың. Мәсәлән, тагы менә бер эш эшләсәң, ашарга менә әзерләсәң, тагы берсен дип. Ул теге ахиратны сөйләгән, ахираты егетне сөйләгән, тегеннән егет әйтә мен сиңа да шул сине тыям дигән. Тегесе әйткән, мен сине шунда ташлыйм дигән. Ну яри алайса тарта бир дигән. Шулай әйтәсең килә. Әгәр мәсәлән 20, 30, 40 ел яшә инде, авызына сасык килеп торып, тешләре бузылып, тәне теге ние киресе искереп, саргайып, үзенең тавышы үзгәреп, теге кызык булыр иде. Ачуланмасагыз, ул вакытта шаяртып язганнар бер вакытта. Курящая женщина кончает раком дип. Ну, тәмәке яман нәрсә инде ул, ни бигрәк әшәке ташлап булмый бер башкорт малае шул, менә бу артыбызда шул бер йорт бар. Күрсәтәм хәзер. Менә шушы йортның сул ягында, читендә монда агачлар артында күренми. Шунарга көнне бер пачка тарта, акчасы булса 2-не тарта. Үзен ни җиңел генә тәмәке алган була да, теге легкий дигән тиз тарткан була да ташлый, үзенә калса имеш сәламәтлеген саклый. Шуңа әйткән әйтәм, ул бит зыян китерә, ташла, ул көннән ничә тапкыр чыгып, сасып, авызыннан сасык килә, теге компьютерда эшләп утырган була миңа, өстәл аркылы еллардай була, мин ташлый алмыйм, әйтәм таш. Менә бер доктор әйткән, күбесе ди, инде авыр чирләп киткәч ташлыйлар, мин аларга әйтәм ди, миңа интервью бергән, инде авыр яман киткәч ташламаска кирәк, чөнки организмда аларга ди иялешеп беткән, аларга ничектер ул ярдәм иткән шикелле була ди, ул әгәр дә чирләгәч тагы тәмәкен ташласа ди, организмына бик авыр шунда булачак ди. Иртәгә Җөмһүрият көнендә барып әйтәм, концерт, теге общиналар чыгыш ясаса, бигрәк тә азербайҗаннар, мәсәлән, чуваш, шундый башкортлар, әйтәм, үзбәкләр видео ясарым дип. Язмаганнар программадан, белмим, ясыйм дигән шул. Нәрсәне дә төшерергә барып, концертны язсаң, ул протест, авторские права нарушены дип чыгара. Хатта теге салют вакытында төшерсәң, анда бер җыр булса, яңгыраса, авторские права нарушены дип тотыналар.